Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Әлмәт электробуслы болды. Бүгілмәдә билингваль білім һәм тәрбия бирү ихтибар үзәгендә. Әлмәттә хоккей буенча бүтін Россия турниры тәмамланды. Қалабызның җәмәгать транспорты паркы яңа электр ярдәмендә хәрәкәт итүче автобуслар белән тулыланды. Бу Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. Электробуслар 70 урынга исәпләнгән, пассажирлар да аларны уңайлы дип бәяли. Яңа төр автобусларны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Татнефть компаниясе Әлмәт халкына уңайлыклар булдыру өстендә эшләвен дәвам итә. Яңа төр троллейбуслар һәм автобусларга өстәп Әлмәткә электробуслар да кайтты. Электробуслар автобуслардан айырмалы буларак экологик яктан чиста төр транспорт санала. Алар безнең калабызда беренче. Идарә итү буенча да гади автобуслардан айрылмый. Яңа транспортта бик җылы, шулай булгач аның йөртүчесенә дә, пассажирларга да рәхәт булачак дигән сүз. Преимущество данного электробуса в том, что он экологически чистый, запас хода порядка где-то около 300 километров. Зарядка этих электробусов занимает где-то около 4 часов. Электробус булгач, алар электр ярдәмендә алынган зарядка белән йөри дигән сүз. Тулы зарядка 270 километрга чаклы җитә ди белгечләр. Моннан тыш әле 20-24% зарядка кала. Шулай булгач, бер автобус көн дәвамында йөрергә мөмкинлек бар дигән сүз. Зарядка алу өчен станциялар ике, берсе транспорт идарәсе депосында, икенчесе исә кала территориясендә булачак. Бу электробусларның даими хәрәкәтен тәэмин итәргә мөмкинлек бирәчәк. Мы катаем их уже третий день. Пока нареканий и проблем ни с зарядным устройством, ни с обслуживанием, ни с замерзанием мы не увидели. В ближайшее время пустим их по маршруту 2 и 2Б. Бүген электробусларның ни дәрәҗәдә уңайлы икәнен әлмәтлеләр үзләре дә сынап карый алды. Рәдифә Нугманова, Диана Юдина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгілмәдә 35-нче Дельфин балалар бакчасы базасында муниципаль семинар узды. Ул балаларны татар теленә өйрәтү эштәлеген яңартуга багышланган. Педагог тәрбиячеләр ике телле оралашу әлифбасын өйрәнеп, тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Билингваль оралашу әлифбасының нечкәлекләре белән Айгөл Шәрәфиева да танышып кайтты. Аулак үй тамашасы, тәмнәшки шоуның кулинар программасы, сәламәтләндерү һәм сөйләм уеннары комплексы. Булар барысы да Дельфин балалар бакчасында уза торган ике телле аралашу әлифбасы семинарында тәкъдим ителә. Балалар чыгышларында татар телен белүләрен, сөйләм үсешен бик теләп күрсәтәләр. Сегодня у нас проходит семинар обновления содержания обучения детей татарскому языку. Азбука билингвального общения. Это очень нужно, понимаете? Во-первых, это государственный язык татарский и русский. Мы живем в Татарстане. Естественно, мы должны знать свою историю, свои традиции, обычаи, продвигать свой татарский язык. В семинаре сегодня участвуют руководители дошкольно-образовательных учреждений города и района, 55 человек. Монды семинарларда тәрбиячеләр үзләренең эш тәҗрибәләре белән уртаклаша һәм хезмәттәшләренең яңа алымнарын күрә ала. Әлеге йомгаклау дәресләрен үткәрү нәтиҗәсендә педагоглар балаларның белемнәрен үзләштерү дәрәҗәсен күзаллауга ия. Бу күнекмәләр бик кирәк диялар. Мондый чаралар безгә бик кирәк. Без шушы чараларда күргәннәрне үзебезнең тәрбиячеләребезгә җиткерергә тырышабыз. Үзебездә дә чаралар үткәрәбез. Балаларны менә шундый матур, күңелле, кызыклы мероприятиялар белән кызыксындырырга тырышабыз. Безнең өчен бу чаралар бик кирәк. 3 сәгать дәвамында педагог тәрбиячеләр музыкаль бию фестивалендә мастер-классларда катнаштылар. Авторлык уен әсбаплары, фотогалерея, мини-курчаклар күргәзмәсе белән таныштылар. Мини-музейны карадылар. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай мәчетләрендә бүген актуаль саналган мәсьәләләр буенча җитди сөйләшүләр узды. Шәһәрнең Ак мәчетендә имамнар очрашуы һәм Зәңгәр мәчеттә гаилә, әхлак темасына үткәрелгән вәгазь лекция турында тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллинада. Очрашу Азат хәзрәт Талибуллин чыгышы белән башланып китте. Кунакларны район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин һәм башкарма комитетының эшләр белән идарәчесе Руслан Дәүләтшин сәламләде. Muhtaç kişilerge
Район имамнары бүгінгі күннің әһәмиятле мәсьәләләре хакында фикер алыштылар. Кияүгә чыккач, кайбер мәсьәләләрдә үзгәрешләр баракка килә. Мәсәлән, беренчесе, аның каршында булган иң зур хак Аллаһ хакы булса, карагыз, Аллаһ хакы иң зур хак. Шәһәрнең Зәңгәр мәчетендә узган чарада катнашучылар алдында мәчетнең имам хатибы Нәфис хәзрәт Хакимов тыңлаучыларга гаилә мөнәсәбәтләре, аның кыйммәте, балаларга әхлакый һәм дини тәрбия турында сөйләде. Ул ир-атның һәм хатын-кызның гаиләдә тоткан роле, хокуклары һәм бурычлары турында аңлатты. Шулай ук балаларны ислам тәрбиясе белән үстерүнең әһәмиятен ассызыклады. Гадәттә гаиләдә ир баш, хатын мыен дигән төшенчә бар. Нык гаиләдә ир дә, хатын да бер-берсенә ышаныч һәм үзара хөрмәт белән аңлашып яшәргә омтылырга тиеш. Нәфис хәзрәт бу теманы тормыш мисаллары аша үтемле итеп җиткерә алды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә балалар һәм яшьләр өчен видео җитештерү курсын тәмамлаучылар 20-гә якын видеоролик тәкъдим иттеләр. Яшьләр эшләре буенча федераль агентлык һәм Татнефть компаниясе ярдәме белән балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе Digital Академия белән берлектә 2 ай дәвамында 100 баланы видео ясау нигезләренә бушлай өйрәтте. Больше 100 человек приняли участие в этом замечательном курсе. Тоже попрошу вас поаплодировать. Балалар һәм яшьләр өчен видео җитештерү курсы калабызның талантлы балалары өчен яхшы өстәмә белем булды. Тәҗрибәле педагоглар ярдәмендә алар хәзерге дөньяның популяр өлкәләренең берсе турында күбрәк мәгълүмат туплый алдылар. У тебя хромает успеваемость? Постоянно кушаешь вредную еду? Мы получили очень много знаний и очень много опыта. Съемки проходили просто фантастически. Нас также звали массовкой в других роликах помогать ребятам. Очень понравилось, очень дружные коллективы, очень сплоченные ребята, которые нам помогали и объясняли, учили. Дети не ходили в школу. Уже после 4 класса ребята шли на завод, чтобы помогать изготавливать боеприпасы. 2 ай эчендә балалар видео төшерү, монтажлау, ораторлык осталыгы нигезләрен, сценарий язарга өйрәнделәр. Шулай ук нейрон челтәрләре эше белән таныштылар. Пошутить над малышом, отобрать мобильный – это вымогательство с угрозой насилия. Вообще проект сам по себе очень крутой. Все преподаватели, все кураторы очень веселые, крутые. Было очень интересно и, если честно, мы сами себе завидуем, что поучаствовали в таком проекте. Барлык күрсәтелгән роликларда мөһим социаль темаларга төшерелгән иде. Жюри әгъзалары сценарий төшерү сыйфатын актерларның эшен бәяләде. Балалар үзләренең барлык осталыкларын кертергә тырыштылар. Проектта катнашучыларның һәрберсе киләчәктә үзләрен табарга мөмкинлек бирә торган иң кыйммәтле тәҗрибә алды. Спорт яңалыкларына. Әлмәттә 16 яшькә кадәр яшүсмерләр командалары арасында узган федераль округлар беренчелеге тәмамланды. Бер вакытта 2 бызда узган кызу ярышларда призлы урыннарны яулаучылар билгеләнде. Хоккей матчларын Лена Хәсәншина күзәтте. Беренчелектә барлыгы 10 команда катнашты. Бер атнадан артык барган хоккей турнирының җиңүчесе кем икәне хәзерге минутларда ачыклана. Федераль округлар беренчелегенең соңгы көнендә барлык призлы урыннар уйнатылды. Идел буе федераль округы белән Беларусь командасы 5 һәм 6 урыннар өчен уйнады. Мәскәү хоккейчылары Үзәк федераль округ белән 3 урынга дәгъва кылды. Урал һәм Себер федераль округлары командалары матчы белән 16 яшькәчә үсмерләр арасында узган беренчелек тәмамланды. Җиңелү белмәгән ураллылар 4-0 исәбе белән отты. Поздравить призеров и победителей этих соревнований. Пожелать ребятам, чтобы каждый из вас стал большим мастером своего дела, чтобы вы продолжили карьеры в лучших клубах России и мира. Мактаулы кунакларның тәбрикләвеннән соң ярышларның иң нәтиҗәле уенчыларын бүләкләү узды. Истәлекле статуэткалар иң яхшы хөкемдарларга, капкачы, сакчы, һөҗүм итүче һәм бомбардирга тапшырылды. Призлы урыннар алган командаларның хоккейчыларына медальләр тапшырылды. Ә Урал федераль округы төп бүләк җиңүче кубогын алды. Конечно, очень приятная победа. Мы ждали этого, мы готовились к этому и мы выиграли. Конечно,
этого ожидали, мы ради этого и работали. Приходили каждый день на тренировки, пахали и достигли своего результата. Да это исключительно командная работа. Мы все молодцы. Мы старались до последнего. Мы шли степ-бай-степ за этой победой. И у нас все получилось. Линия Хасеншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Урыссуда 18 яшкәчә үсмерләр арасында грек-рим көрәше буенча республика беренчелеге узды. Ярышларда Татарстанның 12 район һәм шәһәреннән 139 спортчы катнашты. Көрәшчеләр 12 авырлык категориясендә чыгыш ясады. Калабыз командасы республикада икенче булды. 42-45 килограмм авырлык категорияләрендә Әлмәт егетләре җиңү яулады. Шулай ук 4 көмеш һәм 2 бронза медаль алып та кайттылар. Бүгінге шулар иде. Мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.